Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Теге һәр ойлысыңдыр инде мин теге Артурның интервьюсын укып, монда килеп акланырга или Артурның исемен пешаратырга килдем дип. Юк, андый мөнәсәбәт белән килмәдем. Мин монда икенче әйбер белән килдем. Икенче әйбер минем ачуны чыгарды. Инде Артурга кагылышлы, Артурның интервьюсына кагылышлы ачыклык минем турыда әйтелгән әйберләр өчен ачыклык кертәсем килә инде. Менә ул анда татар җырында мин пиар ясадым дип, менә шундый әйбер әйткәне, бәлкем ул пиар да булгандыр инде ул. Чөнки татар җыры бит инде ул зур аудитория карый аны. Әмма ләкин ул теге әзерләнгән пиар булмады ул. Артур бит инде безнең сольный җырчы булып хыялланып җөрде, интервьюда да әйтте инде ул, ансы молодец. Артур ул инде 1 елга якын татар җырына хәтле 1 елга якын сүз әйткән егетләр, менә мин сольный җырлар яздырам ди, сольный җырлыйсым килә ди, дуэт та була, сольный да җырлыйбыз. Мин Артурга шунда әйткән идем. Булат та бар инде безнең концертный директор Булат Хасанов. Мин шунда әйттем Артурга, Артур мәйтәм, әгәр сольный җырлый башлыйсың мәйтәм, дуэт безнең мәйтәм 2, максимум 3 елда мәйтәм, ну таралачак инде. Ул кеше шулай эшләнергән, игътибар күбрәк үзеңә бирәсең, дуэтка игътибар азрак булачак һәм инде ул, ну бетәчәк. Артур шул вакытта әйтте, юк, эшлибез, ну мәйтәм ярар. Аның җырлауына каршы килмәдек, без Булат белән 3 компаньон булгач эшләдек. И татар җырында мен ничектер Артур инде ротациягә җырларны бирде, телевидениега клипларны төшереп бирде. И шул теге, ну минем әле сольный җырларга уемда да юк, башымда да юк. И шунда ничектер мен әйттем мин аны. Ну мин татар җырында дуэт таркала дип әйтмәдем. Мин анда әзрәк дөресрәк тә чыктым аша күпердә әйттем кебек булды инде анда. Мин әйттем, сезне яңалык көтә, сез безне дуэт кына кебек түгел, ә инде сольный проектларда кебек күрәчәксез дидем. Теге игътибар белән торган кеше аңлады инде аны дуэт таркалмаганны, инде теге игътибарсыз, теге оппа ишетте дә сольный карьера башлыйлар булар дип. Имешләр шуннан чыкты инде, шуннан башланды инде дөресе. Дөрестән Артур аны көтмәгән, ул минем анда әйберне, мин үзем дә теге экспромт булган әйбер, шуңа күрә теге шулай килеп чыкты. Тагын Артур әйтте интервьюда, мин по порядку барам инде. Интервьюда әйтте, мин гомумән башта интервьюны укыйсым килмәгән. Мин примерно белдем Артур ничек сөйләгәнен, 20 ел бергә эшләгәч, мин инде аның стилен дә беләм инде, теге характерын да беләм, ул да минекен белә. Шуңа күрә дуслар язгач, менә Марат укый инде, артистлар килеп аптыраткач укыдым да. Әзрәк теге рәнҗеткән сүзләр дә булды инде, 1-2 җирдә, ансына мин тукталам, аерым. Нәрсә миңа авыр булды, ул комментарийларны укырга. Шул интервьюдан соң ул журналист шундый грамотно иттереп, ул вроде мине теге дәрәҗәмне төшермәде дә кебек. Теге завуалированный итеп, сораулар биреп, тамашачы укыган кешеләр аңладылар, һәм инде шундый комментарийлар яздылар инде, миңа опять аны җиткерделәр. Мин үзем укымадым, укып та торасым килмәгән әйберне. Имеш Марат дуэтты таркатты, Артур син молодец. Марат дуэтны темайга алыштырды, менә шундый негативный отзывлар укыгач, миңа ничектер күңелгә бик ятмады. Шунда да мин теге бер нәрсә интервьюда бирмим, бармыйм да, йөрмим дә, вакланып та йөрмим дип сүз биргән идем, әмма ләкин икенче әйбер килеп чыккач, инде менә мин монда утырам, интервью биреп утырам, ансын соңра әйтермен ул әйбер турында. Икенче әйбере миңа карата. Ул анда әйтте, менә мин Маратка тәкъдим иттем тамада булып эшләргә, аның осталыгы бар. Ул опять шунда мин дип чыгарды. Опять теге үзен зурлау, теге мине нитәм дип, хөрмәтле журналистлар, дуслар,
Казан егетләрендә эшләгәндә мин әйберне тәкъдим иткән идем. Без Айдар, Артур, мин ишәү булганда мин тәкъдим иттем, әйтәм, егетләр, әйдәгез, әйтәм. Алып барыйк, әйтәм, мероприятиеләрне, туйларны, юбилейларны, әйтәм, акча бит инде. Эшлибез, ала берсе. Шунда эшебезнең берсе әйтте, исемен әйтмим, теге ни булмасын, гайбәт булмасын. Без дәрәҗәле төркем, без Казан егетләре исеме белән ниндидер туйлар алып барырга, мәҗлесләр алып барырга безгә бу килешми дип, шундый әйбер ишеткәч, без инде эшләмәскә булдык. Чөнки без киңәшеп эшли идек теге. Аннарысы дуэт белән эшли башлагач, самолетта кайтканда инде, самолеттан ниндидер мероприятиедән кайтканда, мин теге уйландым да, әйтәм, Артур, мин әйтәм, дуэт булачак, алда беренче урынлыкта булачак, әлбәттә. Но мин әйтәм, наверное, мәҗлесләр, туйлар алып барырмын, чөнки яшәргә кирәк, тормыш алып барырга кирәк. Чакыралар да, отказ да биргән булды инде. Шунда Артур әйтте, әйдә бергә эшлибез диде миңа. Әйтәм, Артур, юк, брат, давай, әйтәм, мин бер үзем генә эшләп карыйсым килә. Дуэт җырларын мин анда җырламыйм, әйтәм. Безнең дуэтны тәкъдим итәчәкмен. Мин алып барырмын да дуэт белән җырлап теге аерым теге. Шундый сүз булып калды. Менә никтер Артур, менә мин тәкъдим иттем. Сүзе белмим, ник аның минлеге килеп чыккандыр, аңламыйм. Өченче әйбер, гаҗәп калдырган әйбер, ул Тямай белән бәйле инде, ул Фирдус Тямаев белән бәйле. Артур шунда әйткән, Маратка Тямай астында җырлау килешми. Тямай атказанганы кашан алды да Марат кашан атказанганын алды дигән сүзләр мине бик гаҗәпләндерде. Чөнки 5 ел элек, әле без дуэт белән эшли башлаган вакытта гына, Артур аны хәтерлидер инде. Филармония залында утырганда, чәй эчеп кафесында җил кебек Тямай килеп керде дә, безнең янга килеп утырып, сөйләшеп, аралашып киттек. Теге Артур шунда әйтте, Фирдус, әйдә без синең концертларында катнашыйк әле, әлмәтләрдә, чалларда, кеше безне күрсен, танысын. Дөрес хат булды. Тямай инде ризалашты, бик ачык күңелле кеше инде. Без Тямайда җырладык та, менә минем Тямайда җырлау Артурга ник андый сүзләрне әйтте, мин просто аптырадым. Концертта утырганда Тямай минем янга килде дә, телефонын күтәреп, Марат, бу нәрсә бу ди, Артурның интервьюын миңа күрсәтә. Әйтәм, нәрсә язылган бит инде, нәрсә икәнен әйтәм. Тямайга ул әйбер бик ошамады, менә мин хәзер газетләргә язам. Әйтәм, вакланы бирмә. Сиңа әйтәм, мондый вак-төяк әйберләр әйтәм, күп булачак, әле катырак та бәреләләр сиңа әйтәм. Әйтәм, нервыңны бетереп йөрмә, әйтәм. Шулай Тямайны тынычландырып нитеп. Ул барыбер әйтте, мин Артурның йөзенә карап сорыйсым килә, ник шулай әйттем икән дип. Ул вакытта мин атказанган артист түгелем, беркем дә түгелем. Менә шул әйбер һаман борчый Тямайны. Менә Казанда 21 апрель көнне Тямай Оникста 10-нчы концертын куйды Казанда бу сезонда инде. Шул концертта минем чыгар алдыннан Артур турында менә шушы интервьюның сүзен әйтте Артур. Ул бик кызык булды инде. Аннан Тямай килде. Зәр әйткәнмендер инде, мин әйтәм, ну син бит хокукың бармы әйтәм. Синеке әйтәм, дөрес. Син әйтәм, артык әйбер әйтмәдең. Ничек язылган шулай әйттең әйтәм. Шуның белән тәмамланды. Инде теге 4-нче әйбер, ул инде минем хатын белән бәйле әйбер, ул менә бик күңелгә авыр булды миңа аны укырга. Ул анда бер генә җөмлә ул, ул шул җөмлә, шул Артурның җавабы мине просто үтерде. Ансына да мин теге ниттем, теге әйтәм, ярар. Үз ихтиярында әйтәм. Уйлагач шулай уйласып әйтәм, ярар. Журналистлар да бит кызык кына сорау бирәләр дә, шундый сорау бирделәр. Тямайда эшләү мөнәсәбәте нинди? Соң акча җитми торгандыр, хатыны да бик яшь бит дип многоточие куйганнар. Артур шунда, әйе, нәкъ шулай дип җавап бирде. 20 ел бергә эшләп, Артур, 20 ел синең белән бергә эшләп, авыр чаклар булды. Ипи алырга да акча юк иде. Тик бүлешеп, бер телем ипине бүлеп, андый берне син әйтергә тиеш түгел, миңа калса. Әгәр аның хатыны турында әйтсәләр, менә Артурның хатыны фәлән дисәләр,
мин анда или хатынын мактап әйтерим, или әйтерим, ул минем эшем түгел, барыгыз да Артурдан сорагыз дип әйтерим. Артур шундый җавап бирергә тиеш. Егетләр әйтергә тиеш. Димәк, белмим, әйтә алмыйм. Хатыным, Аллага шөкер, 1 ел, ярты ел караватта ятканда ул мине карады, аңа зур рәхмәтлемен. Менә теге постельдә яткан, инде аяклар сынды, позвоночниклар сынды, селкенеп тә булмый, борылып та булмый. Постельдә яткан кешене караган кеше, ул кешене аңлый торгандыр, белә торгандыр, нинди авырлык ул яткан кешене карау. И журналист шундый сорау биргәч, Артур шундый сорауны кайтаргач, нәкъ шулай, ул миңа калса бит дөрес әйбер түгел. Вот. Инде темайга килгәндә, ник мин темайда эшли башладым, харансын әйтеп китермен. Менә шушы интервьюны бирергә минем төп этәргеч булды ул Роберт абыйның интервьюсы. Анда мин бөтенләй гаҗәпләнеп калдым, мондый дәрәҗәле кешедән андый сүзләрне, менә шундый сүзләр әйтте дип җиткергәч, мин бик аптырадым. Ул инде менә шул 21 апрель көнне Темайның концертыннан соң якын дуслар белән утырдык та сөйләшеп гримеркада. Бер якын дустым әйтәсен беләсеңме, ди, Роберт абый дуэт таркалуда сине гаепләп калдырды, ди. Мин аптырап киттем, ничек әйтәм, Роберт абый, минем әйтәм шулай. Миңа ул хәбәрне ишетергә бик авыр булды. Инде төнге 1 ярты иде, мин әйтәм, төнлә Роберт абыйга шалтыратып тормыйм. Этикет буенча 9 иртәнге 9-ны көттем дә тулганын, Роберт абыйга шалтыратам. Роберт абый трубкасын алмады. Яздым WhatsApp-тан, әйтәм, Роберт абый, менә шундый имеш-мимешләр йөри, әйтәм, шанасым килми, әйтәм, что син минем турында шундый әйбер әйттең дип. Җавапны озак көтмәдем. Марат дип әйтә, скриншот җибәрде. Марат, менә мин нәрсә әйттем ди. Минем исемне пычраткан дусларыңа әйт, минем исемне пычратып йөрмәсеннәр дип. Мин дусларга сразу әйттем, әйтәм, сез әйтәм, ялгыштыгыз. Роберт абый анда әйберне әйтмәде. Минем дусларым тоже кызып китте бит инде хәр, ничек инде без бит укыдык диләр бит инде хәр. Әйтәм, сез күрсәтегез, әйтәм, укыдыгыз, әйтәм. Может, ул анда вообще Роберт Миңнуллин булмаган, может, ул какой-нибудь Роберт Шайдуллин булган, әйтәм. Сез бутадыгыз да хәр, әйтәм, Роберт абыйга, әйтәм, тәнкыйть белдердем, әйтәм. Минем яктан дөрес түгел, әйтәм, гафу үтенәм, мин Роберт абый алдына. Озак та үтми Инстаграмнан белмим нинди издание чыгаргандыр ул. Скриншотын җибәрәләр миңа дуслар. Менә скриншотым бар. Теге от первого лица әйтелгән әйберләрне әйтим әле. Теге үзем әйткән сүз булмасын. Сораулар именно Роберт абыйның әйтүе. Бик матур тавышлы дуэт иде. Инициаторы бунда таркалу турында журналист сүз бирде и имештер Роберт абый җавап бирә. Инициаторы Марат дип беләм, дип язалар. Бик сәер адым аның тарафыннан. Популярлыкның пигында шушындый адымга бармыйлар юләр поступок Мараттан. Артур аны сәхнәгә дә алып чыгучы да, җырчы итүче дә. Артур чын профессионал җырчы бөтен яктан да. Кире кушылсалар әйбәт булачак. Икесе өчен дә ике кеше һаман үзара килешеп эшләргә авырдыр, и так далее. Төп мәгънәсен әйттем. Менә шул әйберне укыгач, әле аны 5000 примерно 5000 якын кеше карады. Менә шундый авыр булды андый әйберләрдән соң. Җибәрәм сразу Роберт абыйга скриншотны. Әйтәм, Роберт абый, бу нәрсә бу, әйтәм. Ак кагазда кара каләм белән язылган, әйтәм, синең интервьюң. Озак кына дәшми торды Роберт абый. Мин бит инде все, әйтәм, хәр, нәрсә инде хәр. Көтәм, аннары тагын язып җибәрдем. Роберт абый, әйтәм. Давай, әйтәм, Артурны чакырам. Безнең директорыбыз Булатны чакырам. Үзем киләм, син киләсең, әйтәм. Дүртә утырабыз капма каршы. Исен, әйтәм, белерсең, кем-кемгә ярдәм кулын сузганын, кем-кемне сәхнәгә чыгарганын,
кемне авыр хәлдә калдырганын. Мәйтәм, анда бөтенләй бер ачыкланыр һәм кем дуэтны таркатты, син мәйтәм барсын да мәйтәм белерсең. Әйдә мәйтәм зурга чыгармыйк, журналистларга әйтмик мәйтәм. Мин мәйтәм бу сүзләр миңа мәйтәм бик каты бәрелде мәйтәм үзәккә. Мин мәйтәм җыям пресс-конференция мәйтәм чакырам, һәр сине дә чакырам. Мәйтәм минем биткә мәйтәм пычрак атмасыннар мәйтәм. Шундан соң Роберт абый миңа җавап кайтара, аны карансын да от первого лица укыйм. Хәзер бер секунд. Марат, мин бу материалны күрмәгән идем дә, журналистлар нәрсәдер бутаган. Әйтсәм дә болай конкрет әйтә алмас идем, кайдан белим мин сезнең арагызны дигән. Аннары хикмәт анда түгел бит, таралгансыз, беткән, киткән. Кем беренче киткән, кем икенче, ансы мөһим түгел. Була торган хәл, интернетта Артур кебек интервью бир, дөресен яз. Үзең дәшмәгәч сүзләр йөри инде ул дигән. Гомумән сез йөрүндә белән шөгыльләнәсез дигән, җитдирәк булыгыз егетләр дигән. Шуны мин Роберт абый алдында гафу үтенәм. Роберт абый теге, мин теге аны гаепләмәдем, мин сорадым гына. Барбер олы кеше, дәрәҗәле кеше, остазыбыз бит инде безнең журналистларга әйтәсем килә, сез ник андый әйберне язасыз микән? Ник менә шундый пычрак әйберне әйләндереп чыгарып, ничек андый әйберне язарга була? Ничек инде менә Роберт абый, менә мин Роберт абыйга ышанам. Мин Роберт абыйны бик хөрмәт итәм. Без инде аннары шалтыратыштык аның белән. Марат дип әйтә, җырлар, сүзләр кирәк булса, пожалуйста, мөрәҗәгать ит. Бүтән андый вопрос белән миңа килмә, мин синең турында бер нәрсә әйтмәдем дип. Әйтәм, Роберт абый, мин сиңа ышанам. Монда журналистлар инде әйтәм, ничектер менә шундый, журналистларга бит инде материал кирәк, чыгарга кирәк, громкие названиялар кирәк, заголовкалар кирәк, халык укысын, сезнең ипигез аңлыйм, әмма ләкин һәр бернең шамасы бар. Әгәр инде кеше турында белешәсегез килә икән, кешенең хатыны эшкә кудымы, хатыны яшь, аны иреннән сорарга кирәк, икенче кешедән сорарга кирәк түгел. Бәлкем Артур да алай җавап бирмәгәндер дә. Әмма ләкин журналистлар шулай китереп чыгарды. Маратның хатыны яшь, акча җитми, шуңа күрә куып чыгаргандыр. Эшкә михар утрирован әйтәм. Кемгә акча җитә соң бу дөньяда? Журналистларым сезгә дә җитми акча, беркемгә дә җитми. Инде темай белән Артур белән килгәндә, инде татар җырыннан соң Артур инде бик моңсуланып йөрде инде. И теге Тимирхан ресторанында бер мероприятиедан соң килде дә ап-ачык әйтте. Егетләр, мин дуэтта җырламыйм диде. Анда инде безнең запланированный площадкалар бар, берничә штук. Без әйтеп карадык инде булат белән, Артур менә шулай бит, әйтәм, эшкә кушылык инде. Юк дип әйтә, мин или Марат сольный барып җырласын, или мин сольный җырлыйм, мин дуэт белән бөтен җырламыйм диде. Шуңа күрә дускайларым, кем анда постлар яза, кем анда комментарийлар яза, дуэтны таркатучы мин түгел. Бәлкем миндә дә гаеп бардыр, Артурда да гаеп бардыр, әмма ләкин Артурның дуэтта эшләмим әйтүе беренче булды. Артурның янында торса, ул юк дип әйтмәс, юк дип әйтсә безнең Булат бар. Булат Хазанов директорыбыз инде. Ул справедливый малай, чиста күңелле егет. Минеке дөрес булмаса, Марат синеке дөрес түгел. Марат синеке дөрес, Артур синеке дөрес түгел. Или дөрес дип конкретно әйтә торган егет. Вот, Атимайга килгәндә инде Артур җырмый башлагач, дуэтта эшләмий башлагач, мин аптырашта калдым, әйтәм, һәр бит инде. Чакыралар, менә дуслык күперенә чакырганнар, безне ансы инде ноябрь аенда ук чакырганнар. Артур анда егетләр гафу итегез, мин бара алмыйм, чөнки менә минем эшләрем, мине җибәрмиләр просто. Без инде каршы килмәдек, әмма ләкин анда акча, без инде акчага эшлибез, акча түлиләр. Без акчасыз калдык, Булат белән акча эшли алмыйча калдык. Аннан соң мероприятиеләр булды инде. Артур теге ресторанда мин дуэт белән җырламыйм егетләр дигәч, ул качып арттан кемнеңдер артында әйтмәде, ул биткә карап конкретно үзде. И шалтыраталар, дуэт белән чакыралар, мин шалтыратам, әйтәм, үзем килем әйдә. Юк ди, безгә дуэт кирәк. Аптырагач әйтәм, темайга шалтыратам, әйтәм, темай шундый хәл әйтәм. Һәр әйтәм, сольны күтәрелергә кирәк.
Әйдәм әйтәм, әлмәттә бер-ике көнгә генә килеп, Чаллыда әйтәм күренеп китим әле, әйтәм, барыбер синең концертыңа меңләгән халык йөри, күрерләр, әзрәк сүзе китәр, теге. Темай каршы килмәде. Әлмәттә җырладым да, бер костюм белән бер чалбар киеп киттем дә мин тегендә, әйтәм, 2 көннән кайтам дип, менә инде һәр 3 ай буе Темай белән бергә йөрим, Темай әйтә, бергә эшлик. Сиңа да әзрәк акча булыр, үзеңә дә күренеш булыр. Мин аңа сөендем. Аллаһ Тәгалә әйтәм, рәхмәт, шундый эш биргәнең өчен, халыкка күрсәткәнең өчен. Чөнки 25 ел сәхнәдә эшләп, мин нәрсә эшлим хәр тагын. Мин тегендә барып карыйм да дусларга инде, теге директордар дусларына инде. Без сине кем булып алабыз соң сине, Марат, диләр. Шуңа күрә менә бу Темай белән бергә эшләү, әйбәт булды минем өчен. Сразу бер җыр яздым, яңа җыр, чөнки җырларым юк. Сольный җырларга мин вообще уйымда да юк иде, планда да юк иде. Сольный җырлау это просто вынужденный шаг минем яктан. Менә шул әйтәс сүзләремне әйтәсем килде. Журналистларга әйтәсем килә, әгәр сезнең теге нинди сораулар бар, кеше аша белешмәгез, шалтыратыгыз, сорагыз. Мин татар җырыннан соң журналистлар шалтыратты инде күп. Артурның интервьюсыннан соң инде байтак кына шалтыраттылар. Әйдә җавап бир, Николай калдырасың, ул бит сине теге менә комментарийларны укы, фәлән әйтәм, юк әйтәм, мин йөрмим дә, шыранып та йөрмим әйтәм. Әйтәм, мин сезгә бер сүз әйтермен дә, сез әйтәм, икенче төрле әйләндереп, икенче формада бирәсез дә, аннан әйтәм, мин гаепле булып калам. Әмма ләкин инде менә Роберт абый интервьюдан соң минем просто күңелем түзмәде, менә шушы интервьюны бирергә куелыгымны җыеп әйттем. Вот шул. Марат, әнә Казан егетләре менә сезнең элекке 4 кешелек труппада калганнан соң, менә шу икәү дуэт белән җырлаганнан, сез Ленар белән дуэт җырлау турында уйламадыгызмы? Хәзер бит андай бөтенесе хатын белән җырлый. Ул сорауны инде ялкау кеше генә сорамый, теге кая барсаң да ник дуэт, сез бик матур пар. Теге Казан егетләрендә дә дуэтта да җырлаганда да теге ник дуэт белән җырламыйсыз? Әйтәм, мин төп эшем, әйтәм, Казан егетләре, әйтәм, төп эшем һәр Артур дуэт эше, әйтәм. Һәр сольный булгач, менә һәр бит инде, всё, давай, хатының белән җырла. Мин хатын белән җырлый алмыйм. Без аның белән талашып үтәбез. Хатыны белән безнең инде бар җырлар инде. Хатын һаман әйдә җырлыйк, әйтәм, без бит әйтәм, синең белән әйтәм. Эт белән псик кебек әйтәм. Син миңа сүз бирмисең, әйтәм. Юк ди, җырлыйм, мин сине тыңлыйм ди, нитмим. Әйтәм. Бер-ике җыр менә бәлкем яздырырбыз, карарбыз, ничек булып чыкканын. Но минем теге аңа дуэтка басым ясыйм килми. Безнең бер мероприятиегә чакырганнар инде, президент участиесе белән, без инде анда дуэт белән бер җыр җырладык. Вроде матур килеп чыкты, но ул җырны яздырганда инде минем хатын үзенекен тыкылды, мин инде тәҗрибәм күбрәк булгач, мәйдә булайрак эшлибез дип, менә шундый теге ни. Ортак телгә киләбез, но теге һәр җырны булай яздыра башласаң, бик авыр булырга бар. Дуэтка килгәндә бәлкем булыр берничә җырлар, Алла бирсә. Марат, менә бу авырып алдым бит инде. Менә шушы авыру сиңа кемнең кем икәнен белергә булыштыңмы? Менә кемнәрдер синең яктан китеп барды, кемнәрдер килде. Һәм менә шул Артур ул вакытта ничек тотты, ул сиңа ярдәм иттеме, хәлен белергә килдеме? Аның бөтен әйберен сөйләсәң, дөрес тә булмастыр инде. Җыгылгачтын, мин менә җыгылдым, ул көнне минем янга Булат килде һәм Артур килде. Мине теге кертеп, больницаларга кертеп йөрделәр. Булыштылар инде РКБга. Аннарсы бер-ике тапкыр больницага Артур килде. Аннарсы йортта ятканда инде бер-ике тапкыр тоже Артур килде яныма. Килмәде дип әйтә алмыйм. Әмма ләкин минем янда көн сайын булды минем хатыным, минем әтиәнием. Хатын вообще янымда, китмәде бер кая да.
куып та җибәреп карадым мин аны больнистан. Сүгеп тә карадым. Гел янымда булды. Көн сайын диярлек дип ялгышмасам Булат булды. Менә безнең концертның директоры иде хәзер. Инде без барыбыз дуслар инде. Ул көн сайын булды. Марат, нәрсә эшлим? Нинди ярдәм кирәк? Гел менә шалтыратып нитеп торды. Артур килмәде дип әйтсәм, мин нахак сүз сөйлим, килде. Әмма ләкин инде менә дусларның кем икәнен әйтәләр бит, или кешегә власть бир, или авыр хәлгә кал, син беләчәксең кем икәнен. Бик авыр хәлдә калдым мин анда. Акчасыз, беркем миңа акча белән ярдәм итмәде. Инде анда бит яткач, анда бит инде яшәргә кирәк, деген алас кирәк, булай алас кирәк. Аллага шөкер, хатыным көндез мине карап, төнне администратор булып, ресторанда эшләп, менә шундый минем өчен зур подвиг ясаган кеше, минем хатыным. Бәләкәй бала бар әле ул вакытта. Теща инде әби баланы карарга булышты инде, аңа рәхмәт. Әнием, әтием килеп, анда бит мин вообще авыр хәлдә калган идем. Анда аякны кисәргәме, кисмәскәме дип менә шундый дәрәҗәгә җиткән иде. Мин шунда үземә сүз бирдем, әйтәм, әгәр мин аягым исән сау калса, әгәр аксак булсам, сәхнәгә чыкмыйм бөтенләй. Артур дим, хатыным, әйдә теге йөри башлагач инде, Марат, яңадан беркем белән дә җырлама, әйдә үзең җырла, син чыгачаксың, син популяр булачаксың дип шундый тәкъдимнәр ясады. Мин инде командада эшләргә өйрәнгәч, команда белән булгач, үземне сольный беренче сольный җырчы беренче дә күрми идем. Миңа кирәк команда, миңа кирәк янәшәмдә кешеләр. Менә теге бер көнне стоматологиягә кергән идем. Тешем сызлап утырдым да, Тимур исемле малай инде ул. Менә дип әйтәм, мин стоматологияны яратмый идем ди. Китәм дә, Аллаһ Тәгалә һаман шунда бәрә, диндә малай инде ул. Килә дә шул стоматологиягә бәрә. Мин китәм икенче тагын шунда китереп бәрә. Мин аңладым ди, шул стоматологиягә Аллаһ Тәгалә инде беренче тапкыр китергәч, минем эшем шулдыр, призванием шулдыр. Менә шул эшне яратып эшли башладым да, мин шул яратып эшли торган эшем белән үргә менеп киттем. Аллаһка шөкер. Мин инде тормыш менә шушы сәхнәгә, Аллаһ Тәгалә һаман шушы сәхнәгә әтә, һаман әтә. Китәм дигәндә тагын әтә, китәм дигәндә тагын әтә. Башта Казан егетләреннән киттем бит инде. Кире Артур белән кушылып җырладык. Артур китте, дуэттар калды. Опять бер үземә инде теге артта багаж күп, 25 ел. Опять шушы сәхнәгә килеп бастым. Сольный җырлармын дип бер дә уйламаган идем. Ләкин тормыш шулай итә икән. Вот. Дусларга беркемгә дә тәнкыйть белдерәсем килми. Һәр кешенең үз эше, һәр кешенең үз тормышы. Үзем генә беләм кем миңа булышты. Үзем беләм кем миңа ярдәм кулы сузды, кем сузмады. Кемдер ярдәм кулын суздым дип әйтеп йөргән кешеләр дә бик күп. Хәтта алар сөйләп кенә, телдә генә калган кешеләр. Исемнәрен әйтеп тормыйм, чөнки минем яктан гайбәт булыр. Да, мин анда белдем кем икәнен. Вот шундый хәлләр. То есть киләчәктә үзеңне хәзер аерым гына сольный җырлаучы җырчы. Кай барга да инде. Белмим ничек булып чыгар. Бер җырлап карыйм, вроде кешеләр матур килеп чыга, әйбәт диләр. Әллә кайчан бер үзеңә җырларга кирәк дигән. Кайбер әйтәник, дуэтны таркаттыгыз, бик матур дуэт ие. Әйтәм, мин кешеләргә һәрвакыт әйтәм. Менә шулай килеп чыкты, әйтәм, Артур хәер, әйтәм, хөкүмәт эшендә эшли, анда китә алмый. Ул китә алмау сәбәпле без инде, әйтәм, миңа яшәргә кирәк, менә шундый хәл килеп чыкты. Менә шундый. Казанның үзенең фаҗигале язмышы кебек Әйе. Хәзерге Казан егетләре ансамбле белән аралашасың, аларны җырлыйсың, аларга нәрсәләр тыңлыйсың? Күрешеп, теге исәнләшеп китә идек, теге нитеп, алай теге каты бәрелеп сөйләшеп, ачылып итеп булмады. Менә 3нче көн благотворительныйда җырладык, бер нидә ресторанда прием булды анда. Теге ярдәм иткән кешеләргә, теге бизнесменнарга,
ну, кем ярдәм итә кешеләргә, благотворительләргә концерт куйган идек. Шунда Казан егетләре белән күрештек. Алар анда бик матур бер гимн яздылар. Мин анда әйттем, егетләр, молодцы, шәп килеп чыкты. Алар мактагач, мин аларны мактагач, алар мине мактады инде. Шунда дәрәк теге сөйләшеп нитеп. Ачык сөйләшмәдек инде, ну, теге дошманнар да түгел, нигә түгел, ну, сөйләшеп алдык. Алар сезнең юлны дәвам итүчеләр. Әллә алар башка? Ну, алар стильләре һәр үзгәрде әзрәк. Алар инде күбрәк дәртле җырлар, без бит инде теге патриотик җырлар күбрәк җырладык, халык җырларны күбрәк җырладык. Җитди җырларны күбрәк җырладык. Алар теге җитди җырлар җырламыйлар дип әйтмим. Ну, аларның үз юнәлеше инде. Кемдер әйтә инде, алар Казан егетләре исемен төшерделәр. Кемдер әйтә, алар наоборот Казан исемен күтәрделәр. Монда бит күпме кеше шул хәтле фикер. Һәр кешенең үз юлы, барсыннар, эшләсеннәр. Менә Казан егете гөрләп эшләгәндә, менә сезнең татар сәнгате тарихында калган җырлар кайчадан идегез? Шул Миләүшә, тагын Ну, без Миләүшә белән чыккан җыр бит инде ул. Миләүшә безнең нидә калды? Нигә яна йөрәгем бик мощный килеп чыкты инде ул беренче тапкырында рэпне кулландык. Аннарысы инде саргайган мәхәббәт җырын яздык та клибын чыгардык. Ул бик популяр җыр булып чыкты. Бер кайратациягә бирмичә инде тәнкыйтьләр дә бик күп булды инде. Миләүшә җырын җырлаганда инде триколар, кроссовкалар киеп чыгып Камал театрында шулай ук тәнкыйтьләр бик күп булды. Менә ничек алар Казан егетләре триколар киеп, без инде үзебезчә яшьләрчә современныйча чыктык бит инде. Без гомумән беренчелектә булганбыздыр инде. Потому что андый төркем юк иде, андый җырлар юк иде. Хәзерге җырларны тыңласаң, һәм безнең быел 19 ел элек язылган аранжировкалар, 19 ел язылган әйберләр, шедеврларны әле башкара алган кешеләр юк. Мин аны курыкмыйча әйтәләм. Чөнки анда эши, анда җырларны айлап яздыра идек. Һәр бит инде бөтен әйбер акча, студияга киләсең, акча түләргә кирәк, аранжировка түләргә, акча түләргә кирәк. Без аранжировкаларны үзгәртә идек, килеп тыңлый идек, яңадан җырлый идек. Менә шундый ул яшьлек инде ул. Үзебезнең яраткан эш. Менә Артурның интервьюсында менә минем шәхсән үземне бераз гаҗәпләндерде. Ул вакытта планнар зурдан иде чыннан да, бүген ул планнар беләсең, мактанып булмас, ләкин ынтылыр югарылык калмады. Менә буңа ничек карыйсың? Дүшәмбе Барышдин куркынышы чынлап да татар сәнгатенең, татар эстрада сәнгатенең безнең тагын да югарырак була алмыймы? Бу безнең түшәм идеме сезнең чыгышларыгыз? Ну, мин инде әйттем, дуэтның төп таркалуы нәрсәдә? Менә шушы сезнең анда потолок. Потолок була аламы? Менә шушы. Юк, һәр артистның потологы була. Һәр әйбернең потологы була. Бәлкем Артурның үзенең потологына терелгәндер дә инде, и дальше барасы килмәгәндер. Татар Казан егетләренең сыйфат ягына тагын да үсә алган идеме? Алга таба юлы бар идеме аның? Менә шулай килеп чыкты. Дуэтныңмы? Дуэтның түгел, гомумән Казан егетләренең зур бер күренеш буларак алабыз. Зур күренеш. Менә беләсез, бер күренеше бит инде. менә беләсез нинди нәрсә мин әйтим. Теге фикерне дәшәйтергә, потолок була һәрбер артистның, һәрбер төркемнең. И менә төркемгә яңа кан кертсәң, икенче төрле сулыш ала башлый төркем. Менә Айдар килгәч группага яңа тембр, анда ничектер яңа звучаниелар, яңа тегени, тоже ниндидер матурлык булды. Инде менә без дүртәүләп эшләп, без һәр Казан егетләре булып эшләр, дәрәҗәле төркем булыр, Азат, Вәли, мин, Артур булсак. Бәлкем инде без теге әллә нинди шедеврлар язмасыйк, теге потолокка терәлгән булырык, наверное. Мин шулай дип уйлыйм. Безнең дуэтка килгәндә потолок дигән әйбер ул әле потолокка ярак име калса. Просто монда Артурның үзенең җырларын җырлыйсы килү сәбәпле
Менә шулай килеп чыкты ул әйбер. Татар сәнгатен, татар эстрада сәнгатенең әле үсер урыны бар иде. Әлбәттә бар инде. Әлбәттә бар. Ул бит менә балалар хәзер бик күп бирелә татар теле, татар җырларын күп тыңлыйлар. Татар телен тыңлыйлар, чит ил музыкасын тыңлыйлар, Россия музыкасын тыңлыйлар да, и менә нидер талант килеп чыга да, и ул менә шул өч әйберне берләштереп ниндидер продукт чыгара. Рэп стилендә чыгарама, классик әсәрен белән попны бергәләштереп, рэп белән попны бергәләштереп, андый йолдызлар безнең чыккалый, просто аларны күрмиләр. Һәрбит инде бөтен әйбер дигәндә барсаң акча, җырны күрсәтсәң, клипны күрсәтсәң акча, җыр яздырсаң акча, клип яздырсаң, бар талантлар, алар менә чын мәгънәсендә талант. Алар җырлыйлар искитәрлек. Ләкин этәреп җибәргә кешеләре юк. Или аларның материал кирәк түгел. Аннарсы берәр кай килеп чыгалар да, ул популяр булып китә. Менә безнең Казан егетләрен алыгыз. Миләүшә җыры белән чыкканда, безне беләсезме ничек тәнкыйтьләр анда? Күпме тәнкыйть яуды, менә сез. Ул Миләүшә җыры популяр булып китте. Анда ротация дигән әйбер, әле анда шоу бизнес дигән әйбер, татарский шоу бизнес юк иде. Татар радиосы барлыкка килгән ел вакытта гына, аннарсы Долкын радиосы микән, Курай радиосы бар я, Долкын радиосы бар я, Болгар радиосы бар. Кайсы радионы кабызма, шул Миләүшә җыры яңгырый. Ана шул Миләүшә җыры белән безне тәнкыйтьләгән апалар, әбиләр, кызлар наоборот безне ярата башлады. Шуңа күрә потолок юк, бөтен яктан да үсәргә кирәк. Казан егетләре исенә була торып, сезнең ниндидер Казанга гимн булырлык җыр булмады кебек, әллә сиңа андый попытлар булдымы? Менә Казанга гимн була алырлык. Андай бер без язып карадык, но дәртле җыр язылган инде ул теге Айдар килгәч Казан турында Айдар Галимов белән язырган Казан Уфа җырын, теге башкорт белән татарлар бергәләшсен дип, алар ничектер китмәде теге дальше. Или ротация җитмәде микән җырларга. Менә инде Казан егетләре нан калган, безнең тарафтан башкарылган кызганычка каршы андый гимн юк. Калмады. Бәлкем хәйршәгән булсак, олыгайгач бит инде барыбер икенче төрле карыйсың, тирә-юньгә, кешеләргә, иҗатка, бәлкем язарыйк. Хәзер марат буларак менә шул җиттәге татар халкына яки Казанга гимн буларак җыр язып теләге юкмы үзеңдә? Бәлки сиңа шулай чыгарга кирәктер. Алса инде Аллаһ Тәгалә ничек Роберт сүзләр яздыртып. Бәлкем Роберт абыйдан сүзләр яздыртып, аның турында уйлаган җуй. Дөресен әйткәндә, теге Ага. Менә бу хатын мәсьәләсе анда артында бик күтәрелде бит инде, син беренче хатын белән аралашасыңмы? Ул менә синең гаилә мөнәсәбәтләреңне чыгарып сыгу әйбәт булмады инде, ләкин үзең чыгарып бетерәсеңме хәзер? Менә беренче гаилә белән аралашасыңмы? Янар белән танышу ничек килеп чыкты? Егетләрнең күз алдында булдымы ул? Минем бит инде беренче хатыннан 2 балам бар. Аллаһка шөкер, зурлар инде. Рәлинә инде 17 яшь тула. 17 яшь. Рәлинә. Инде теге үсеп тә бетте, инде зур кызлар, малайга 13 яшь тула. Аның белән минем балаларның әнисе белән араны үссәң, дөрес булмас иде. Мин ничек хәленә килгәнчә аларга булышам. Ленара минем балаларны ярата, кунакка алып киләм, тырышам, өйдә булганда, ял көннәрендә инде күбрәк алып килергә тырышам. Бәләкәч кызым Камилә бик сагынып ала, теге Сөләйман белән бик каты уйныйлар инде алар, теге Рәлинә апасы белән бик каты уйныйлар, бик дуслар, бер-берсен бик яраталар. Шуңа күрә беренче хатын белән мөнәсәбәтләрем, отношенияларым матур. Кирәк булганда ул шалтырата, балалар турында берәр теге
Мәктәптән шалтыратсалар, мин шалтыратам, бер нәрсә кирәк булса, булышырга тырышам. Бәлкем булыша алмыймдыр, бөтен ничек мин тиеш булышырга, әти кебек. Әти буларак, ләкин ситуация менә шундый авыррак, ничек бар менә булышырга тырышам. Алла бирсә инде, Алла бирсә, алга таба тагын да яхшырак күргә менәчәк эшләрем. Ленара белән танышканда инде алар рәхәт укум төркемендә инде җырлаганда, шунда таныштык инде без аның белән инде теге предысторияларын сөйләп, теге лайберләрне мин сөйләсәм дөрес булмый минем яктан. Аннарсы инде кавыштык, менә бәләкәч кызыбыз үсә. Гомумән барысы да әйбәт. Гаилә ягыннан, балалар ягыннан, хатын ягыннан барысы да әйбәт, Аллаһка шөкер. Бар җәмәгатьчелек артуда да шул интенсия җәмәгатьчелектә икенче хатын алуны бераз барыбер бездә Юк, дин буенча бит инде Коръән буенча язылган инде ул 4 хатын ир-егет иргә хас бит инде. Әмма ләкин безнең бар андый теге 2 хатын белән дә торышлар, 3 хатын торышлар белән дә бар, мин беләм. Алар Аллаһ Тәгалә алдында дөресчләр. Әмма кайшып нитеп йөрү ул бит зур гынах. Шуңа күрә кемдер тәнкыйтьли, диндә булган ханымнар, апалар, кызлар, алар аңлыйлар, что алар әгәр инде Аллаһ Тәгалә ышанганнар икән, ул дөрес, Аллаһ сүзе дөрес бит инде, Коръән китабы бит инде ингән. Алар хатын-кыз инде авыр карый инде ул мөнәсәбәткә, ләкин инде чын күңел белән Аллаһ Тәгалә ышанса, ул иргә каршы килергә тиеш түгел. Әмма ләкин икенче, өченче хатын алыр өчен син аларны бер тигез обеспечивать итәргә тиеш. Ул бик зур ни. Андый кешеләр бар. Андый кешеләрне тәнкыйтьләгән кешеләр дә бар. Наоборот, тәнкыйтьләмәгән кеше. Мин тәнкыйтьләмим андый кешене. Мин наоборот молодец дип әйтәм. Безнең системада менә шундый Аллаһ Тәгалә каршы килми торган законнарга торганга молодец. Хана дип әйтәм андый ир кешегә. Балаларыңны бер тигез күреп, хатыннарыңны бер тигез күреп, бер тигез бүләкләр ясап. Ул һәр сөйләшә башласа, һәм беренче хатында тигез күргән. Әлбәттә. Ул темага кирип китсәң, монда миңа калса бер 6-7 сәгатьсез ито без теге бер мнениегә килә алмыйбыз. Артур белән шалтыратышкан да юк. Артур белән шалтыратышкан юк. Ул интервьюда да әйтте инде аны, но мин туган көне белән аны кутладым. 9 март көне туган көне кутлап, шалтыратып әлбәттә. ТМТВ премиясе алганы белән дә кутладым, әйтәм, молодец Артур. Кутладым да 2 көннән соң, 3 көннән соң Артурның интервьюсы чыкты. Туган көнгә хәтле интервьюсы чыккан булса, мин аны кутламас идем. Маңсы менә чын йөрәк белән әйтәм. Артурга шалтыратасым да килми, интервьюсын укыгач, шалтыратып сорарга микән дип уйлап йөрдем дә, әйтәм. Марат, гомер буе син тыныч кеше булдың, скандальный кеше булмадың, әйтәм, вакланып. Артур үзгәргәннәрдә элек шулай эшли алган булды. Син Артурны белә идең дисең. Артур үзгәрмәгән инде, Артур ничек бар шулай, просто аның хыялы сольный җырчы булырга иде. Ул бит аны интервьюда ап-ачык әйтте. Ул сүзне әйтмәгән булса, мин аны әйтмәс инде. Ул үзе әйтте, хыялланып йөрдем. Ул гомер буе сольный җырчы килгән кеше инде, ул барыбер ахырда хыялын тормышка аша, шуңа күрә Эмин сольный җырлау, стечение обстоятельств. Татар информ 1990 елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.